Татарстанда нәсел шәҗәрәләренә багышланган яңа Ядкар порталын тәкъдим иттеләр. Ул нәсел шәҗәрәсен бер көндә җыярга ярдәм итә. Элек моңа ярты елга якын вакыт китә иде. Әлеге система ябык режимда эшли. Белгечләр сайтны тулыландыру белән шөгыльләнә. Беренче биографик мәгълүматларны Актаныш районының Әнәк авылында яшәүчеләрдән җыя башладылар. Барлык торак-пунктлар барлана. Киләчәктә портал республиканың һәр кешесенә ачык булырга тиеш. Соңгы еллардагы эшләгән эш гамәлләребез кече ватаныбызның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге белән бәйле. Алты буынның нәсел шәҗәрәсен төзү өчен 10 ел вакыт иткән. Нәсел шәҗәрәсен белгечләр түгел, шушы буын вәкиле үзе төзегән. Мәгълүматларны җыярга туганнары булышкан. Әнәк авылыннан башка шәһәрләргә һәм авылларга барып йөрергә туры килгән. Хәзер әлеге мәгълүматларны архив белән чагыштырып тикшерергә кирәк. Безнең архивта беткән авылларның хозяйственный китаплары һәм домовой китаплары саклана. Шушы китаплардан алыначак мәгълүмат портал өчен. Без китапларны ачып җибәрү белән гаиләнең башлыгын күрәбез, аның хатынының балаларын күрәбез. Шушы китаптан біз аларның кайда эшләгәннәрен, ничәнче елгы булганнарын, нинди милләттә булганнарын күрәбез. Һәм хәтта бу китапларда аларның күпме җир кишәкләре булганнарын һәм аларның бөтен үзләренең гаиләсенә калган бөтен мәгълүмат та шушы китапларында бар. Хәзер меңләгән гаилә тарихы күп томлы архивларда түгел, бер браузерда сакланачак. Татарстанда масштаблы санлы проект эшли башлый. Ул кешеләр турында бердәм шәҗәрәләр базасына миллионлаган язма җыя. Үз шәҗәрәңне еллар буе эзләп түгел, бер көн эчендә алырга мөмкин була. Шушы шәҗәрәгә карап, безнең укытучылар гаиләсе бар, электән укытучылар инде алар хәзер көндә Кәгазьләрдәге мәгълүматларны архив хезмәткәрләре цифрлаштыра. 18нче гасырдан башлап мәгълүматлар саклана. Татарстан башка төбәкләрдән кирәкле документларның күчермәләрен сатып алгач, аларның саны артырга тиеш. Үзебездә хәзер инде бабайлар белер, уйланасың. Тормыш оказывается, теге бер генә төрле барган кебек. Йөрәк картаймаса да, ләкин вакыт барган саен эшләгән эшләргә Инде үзебез бер буын бит хәзер. Менә субханалла. Уйлаганда без хәзер үзебезнең тормышта җыела башласак 4 буын җыелабыз сөйләптән. Татарстанның нәсел шәҗәрәләрендәге беренче агачны республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиевның кече ватаны Әнәк авылына җибәрәләр. Проект аның ярдәме белән гамәлгә ашырыла. Ул Актаныш районында тәкъдир ителде. Әлеге система ябык режимда эшли. Белгечләр гражданнарның ризалыгын җыйгач, портал республиканың барлык халкы өчен дә ачык булачак. Проект якындагы 5 елда тормышка ашар дип көтелә. Фарис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы.